Безнең аулак өйләрдән, киче турлардан башларгадыр бәлки бу хикәямне. Һи, ул аулак өйләр! Хәзерге яшьләр аны белмиләр дә инде, аларга тәтеми ул. Әнә аларга урам, исерек урамы. Безнеке сөю тулы мәхәббәт урамы иде. Сугыштан соң да әле нинди авыр, ачлы-туклы көн күргән заманнарда да аулак өйләрнең кадерен, тәмен белеп, мәхәббәтнең самимилеген татып яшәдек. Клуб бар иде ансы, һы, ник булмасын. Егет-җилән башта шунда җыелабыз, домино сугабыз, шашка уйныйбыз, гәҗит укыйбыз, аннары бер тирә яшьләр авылны урам очларга бүлеп, аулак өйләргә таралышабыз. Эзлибез әле, кызлар кемнәргә җыелган бит. Арада белүчеләр бар. Тик алар серне ачып бетермиләр, килкиләрдән яшерәләр. Кечерәк яки әле сөйгән кызлары булмаган малайларны шулай атыйлар. Бичаралар, тәмам күшегеп, өйләренә ычкынырга мәҗбүрләр. Кышкы төн аеруча салкын. Ул чакларда суыклык 35-40 градус тирәсендә торды. Шулай ук кайры тун киеп йөрүчеләр дә сирәк, электән хәлле саналган гаилә малайларында гына. Ә безнең өстә юка бишмәт, күбебездә тән җылыткыч сырма. Итекләр тишек, үкчәдән олтан урынына тутырылган салам тырпаеп йөри. Тунлы малайлар ялгыш кына салам учмасына китереп басу белән олтан суырыла да чыга, кып-кызыл үкчә күренеп кала. Өеңә йөгерми хәлең юк. Чаңгы кебек каткан чабаталы малайлар чыдый, тишек итеклеләр кача. Төн суык дидем, ә йөрәкләр кайнар. Серле мәхәббәт кайнарлыгы җылыта. Без менә шундый идек. Сөяк эзләгән мәймәйләр шикелле йөрибез урам буйлап. Тәрәзәсе калын боз белән капланган бер йортта бишле лампа яктылыгы шәйләнә. Беләбез, кызлар безне көтә. Әкрен генә тәрәзә чиртәбез, эчтә ут сүнә. Имеш, йокларга яттылар. Борчып йөрмәгез. Кызларның яраткан уены инде бу. Ә беләселәр килә, тәрәзә артында кайсы оч егетләр икән? Аның Габдулласы, Сәлиме бармы? Уч төпләре кайнар сулыш тәрәзә бозына бәке тишә. Кара, берәү дә юк ич анда, ди күзәтүче кыз. Посканнардыр әле, ут яндырганны көтәләрдер. Кайсылар икән соң? Төн кошлары инде ишек төбендә, сак кына шакып куябыз. Кем бар анда? Без идек. Йомышыңны әйт тә кит. Җылынып кына чыгыйк инде. Өйалдына әче теллеләре чыкса, бер дә кызганып тормыйлар. Кайтып әниеңнең куенында җылын, ди. Минем синең куеныңда җылынасым килә. Һи, котсыз нәрсә. Котым очты, әнә Сабира апаларның капка баганасына барып кунды. Котырып үтерәсез инде, Саҗидә, җанашым, иртәгә сулы чиләкләреңне тау башына үзем менгереп куярмын. Әкрен генә келә күтәрелгән ишетелә. Салкын һавага уралып өйгә кереп тулабыз. Бишмәтләребезне мич артына томырабыз, үзебез кәммияләргә тезелешәбез. Кызлар сәкедә, итәкләрен җәеп, кулъяулык чигәләр, егетләренә йон перчатка бәйлиләр. Сүз төрттерү китә. Борының өшегән бит, Сәлимҗан, ул тизрәк. Синең иннек кирәк аңа, Махибәдәр. Битеңә бер пот итеп сылагансың, хәерсез. Калмадымы бераз? Махибәдәр нишләргә дә белми, янындагы ахирәтенә борыла. Бир тизрәк көзгеңне, абау, кызлар күбрәк киткән ич, бесплатный. Кичә Сәлимҗан бүләк иткән иде. Һей, алырсың ул карыннан. Җавап мәгънәле булыр. Чикләвек шәлтерәмәгәч, кесәдәге тишектән төшеп калган, пудрасын җил туздырткан. Бездә кызлар чикләвегенә каршы иннек, пудра, кайчакларда кәнфит-фәлән бирү гадәте бар. Сәлимҗанның җавабы шуңа ишарә. Әмма кесә такырлыгы бу йоланы уптым гына үтәргә мөмкинлек бирми. Үтәлгән тәкъдирдә дә бер-берсенә Сөйгәннәр өчен яшерен сер булып кала. Иннек ягынып, кәнфит белән сыйланып алгач, беразга тынлык урнаша. Фатыйх, ул тубалың чебеш чыгармый микән инде? Әле күкәй генә сала, ди Фатыйх. Гармунчы Фатыйх көндәге сүзләрен кабатларга мәҗбүр. Салкын бит, җылынып җитмәсә, теле ябыша, диләр сиңа. Ә син тел тәмам шарланып беткән. Күрче, гармоны урынына үзе сайрый бүген, бик ялынганнар, ди. Кызлар гармунсыз гына җырлыйлар. Кара туры атларыңны җигәсең дә китәсең, шул гадәтеңне яратам, сагынып килеп җитәсең. Аннары егетләр дә аваз сала. Кара дугалар килешә, баш күтәргән атларга, Ал чәчәгем дияр идем, карамасаң ятларга. Әйдәгез, арка сугышлы уйныйбыз. Әйе шул, Фатихның чебешләре үсә торсын. Сәке йөзлегенә төшеп утырган кызларның алдына иң таза егетләрнең берсе башын яшерә, кулын аркасына куя. Чалт берне! Син, кире ят! Бу юлы син менә! Кем сукканын белгәнче, тинтерәтәләр егетне. Хайран гына шапылдаталар, куллары кызарып бетә. Ниһаять, кызлардан берсе килеп каба. Аңа йомшаграк итеп чәпиләр. Катырак төшсә, шундук аваз сала, Абау, кулың тоз, тол кызга өйләнерсең әле! Кыз булгач, тол, тол икән, кыз булмый ич инде ул. Миңа кайсысы да ярый. Ярый икән, ят әйдә! Тирләтик әле шуны, кызлар! Монда кемнең кемгә ничегрәк төшерүеннән дә бөтен нәрсәне чамаларга була. Әйтик, чираттагы җәзага тартылган егеткә бер кыз чәбәп куйгырды, ди. Белә егет, кем сукканын, юри икенче берәүне сылтый. Тагын ят! Кыз канатларын җәеп, башкаларны киртәли дә уч төпләрен уып куя, үзем янәсе. Шәп тагын берне, җаныкаем! Белми инде, һе, шул рәвешле дәвам итә. Кыз тотылмый, икесенә дә рәхәт. Башка берәү кулы төшкәч кенә тукталалар болар. Туктала болар арасындагы мәче тычканлы уен. Чын җәза алучыны тәмләп-тәмләп җәфалыйлар аннары. Ниһаять, чебешләр борынлый башлый. Фатих телләренә басмыйча гына гармунын гыж-гыж китерә дә тубалның эченә җылы һава тутыра. Кызлар гына тубал ди, үрти. Фатихның җиз телле тальянкасын тирә-як авылларда да яхшы беләләр. Ник димәктән, кичке уенда бер тәртип, бер тартып җибәрсә, бөтен Иж муе моң белән тула. Фатих заманында авылдагы атаклы гармунчысы, авылның атаклы гармунчысы саналган Шакир абый малае өч яшеннән үзе гармунга ябышкан. Ул уйнамый да кебек. Телләр өстендә нәзек бармаклары гына йөгерә, гармуны үзеннән-үзе сайрый. Кызларны җилкендерә белә Фатыйх. Егетләргә дә җем тыңларга, тыңлап утырырга димәгән. Һе, ут чыгарып бииләр. Һа, алай икән, кызларда да чират җитә. Теге яки бу егетне аяктан егабыз дип биергә керешәләр. Ярышып тыпырдашалар. Арыгач, түгәрәп ясып, Биюне җыр белән дәвам итәләр. Кулларның кайнарлыгы, йөрәкләрнең ялкыны шул чакта сизелә инде. Әгәр берәр кыз кулыңны кысыбрак тотса, ул төнне күзләреңнән йокы качасын белеп тор. Бу инде тизрәк йөзек салыш, йолдыз санау уеннарын башларга сәбәп була. Менә йөзек салыш уены башлана. Һей, ул йөзекне әйтәм. Бүген кызлар киереп йөри торган кашлы алтын яки көмеш йөзек түгел, ә сабы сынган алюмин кашыктан чүкеп ясалган. Сәки йөзлегенә безнең уенга алюмин дигәне дә бата. Сәки йөзлегенә гомер узу белән саргаеп, шомарып беткән скәмьяләргә тезелешеп утырабыз. Уртага йөзеген тотып бер кыз чыга. Фатих Әпипәне сайрата. Кыз биеп, безнең учларга йөзек салгандай кылана. Туктап кулларын чәбәкли. Йөзек кемдә, йөгереп чык! Учында сер саклаучы сикереп уртага чыга. Бит күршесе аны тотып калырга тиеш иде. Эләктерсә, йөзек иясе җәза ала. Җаны теләгән егет яки кыз белән ялдына йолдыз санарга чыга. Ни дисәң дә, ялдында аулак инде. Һе, салкынга гына түзәрсең ансы. Беренче елларда үзем дә, нәрсә сөйләшәләр икән шул тиклем дип гаҗәпсенә идем. Гөлҗиһан белән йолдыз санарга чыга башлагач, моның серенә төшендем. Болай ул миннән 2 яшькә олырак, абыйдан 3 яшькә кечерәк. Бергә уйнап үстек. Каз бәбкәләрен сакладык, бозау арканларга йөрдек. Ничектер, аерылмас дуслар кебек идек. Кич утыруларга чыга башлагач, бөтенләй ычкындык. Яхшы мәгънәдә, әлбәттә. Әллә ни булды шунда. Сиздерми генә йөрәкләребездә ут дөрләде. Мәхәббәт уты. Йөзек салышта җәзаны юри үзебезгә алып, йолдыз санарга ешрак чыга башладык. Тегеләр ни сөйләшә икән дигән сорауга җавап та табылды. Тәки белмәдең мин сукканны, ди Гөлҗиһан. Синмени ул май белән сылаучы? Кулларың шул чаклы йомшак, мамык кебек, ипидер менә. Учларың кызарып бетте, менә тотып кара, нинди кайнар. Чыннан да, Гөлҗиһанның куллары ут кебек. Кайнарлыгы йөрәкне өтә, кызның кочагыма ныграк кысам. Шулай сүзсез бик озак утырабыз, йөрәкләребез генә сөйләшә. Эчтәгеләр көтеп, көтек булганнардыр инде, ни гәпләшәләр болар дип аптырыйлардыр. Безгә аларсыз да рәхәт. Хәер, арабызда сүз эзләп кесәгә кермәүче егет-кызлар да җитәрлек. Озаграк торуның җаен-әмәлен табалар, имеш, алар да төшеп калганнардан түгел, бу дөньяның рәтен беләләр. Кичтән чынлап та кызганам мин сине, Сәлимҗан. Кызгансаң соң, әйдә, йөрибез, Махибәдәр. Вәгъдә бирешик шушында. Беркемнән кыерсыттырмам үзеңне, ипидер. Туңдырып бетерәсең инде. Бәй, кер минем бишмәт эченә. Тышта Сәлимҗан белән Мәхибәдәрдән дә озак торган торган кеше булмый бу кичтә. Аларның йөрәгенә ут үрмәләгән, башкалар да сизә билгеле. Әй, күктә йолдыз калмагандыр инде безгә дигәнен дә чүпләгәннәр болар. Сәлимҗан сунарчы ич, урманга куян атарга алып баргандыр. Кара, калтыравына Махибәдәрнең. Үзе көлгән була тагын, дип битәрлиләр кызны. Гөлҗиһанны бер дә күрмисез, ди Махибәдәр, ахирәтен кочагына кысып. Бүгеннән башлап, алар сердәшләр. Шулай булмыйча, икесе дә егетле кызлар ич хәзер. Аулак өйләр таныштырды, кавыштырды күбебезне. Бөреләнгән мәхәббәт очар канатлар куйды. Аны җил-давылга да сынап ныгытты. Аерышулар юк та кебек иде ул елларда. Булса да, сирәк очрагандыр. Җитди сәбәпләр аркасында, бәлки. Хөрмәтле дуслар, сез Госман абыйның Чия чебене нәсереннән Аулак өй өзеген тыңладыгыз.